Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Ул бір ел элек кенә җавапка тартылган булган. Яңа тормыш башларга бүтән мөмкинлекләре булса да, ул берничә айдан хөкүмәт эшчеләр эскамиясенә янәдән эләгә. Бу юлы утлы корал саклаган өчен. Утлы корал Әлмәт егетен зур күләмле штрафлар көтә. Шундай дус, алар төрле районнан килгәннәр, шулай дуслыкны, бердәмлекне тотып, безгә бәйрәм күрсәтер дип үтәнеп калабыз. Милләтләр берлеге. Иске Суркинада татар, шуаш, рус халыклары бер аланда очрашты. Азнакай районы инде елдан-ел ул инде күп күрсәткечләр буенча республикада алдынгылар рәтендә монда инде менә ветераннарыбызның роле бик зур. Аксакалларыбыз, ак әбиләребез. Урсай авылында өлкән буын вәкилләре өчен сабантуй оештырылды. Утлы коралны очраклы алу һәм законсыз саклау җитди нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Бүген Әлмәт шәһәр судында Россия Федерациясе Җинаять кодексының 222 маддәсенең 1-нче өлеше эше буенча хөкем карары чыгарылды. Шәһәр судының бер утырышыннан Алсу Әхмәтҗанова материалы. Эш материаллары буенча билгеле булганча, гаепләнүче Иратка 26 яшь һәм ул бір ел элек кенә җавапка тартылган булган. Яңа тормыш башларга бүтән мөмкинлекләре булса да, ул берничә айдан хөкүмәт эшчеләр эскамиясенә янәдән эләгә. Бу юлы утлы корал саклаган өчен. Тикшерү күрсәткәнчә, Әлмәттә яшәүче Ират Казанда булганда билгесез кешедән утлы корал сатып алган. Белгечләр ачыклаганча, бу пистолет кеше кулы белән үзгәртелгән. Шулай утлы коралга әйләндерелә. Гаепләнүче үз гамәлләренең законсызлыгын аңлап, пистолетны сатып ала. Аны Әлмәткә күчерә һәм үзенең яшәү урынында саклый. Узган елның декабрендә Ират яшәгән адрес буенча оператив эзләү чарасы барышында полиция хезмәткәрләре автомобильдә шул үзгәртелгән пистолетны таба. Шулай итеп, Әлмәттә яшәүче Россия Федерациясе Җинаять кодексының 222 маддәсенең 1-нче өлешендә каралган җинаять кылуда, законсыз рәвештә утлы корал алуда, саклауда алып йөрүдә гаепләнә. Суд утырышы вакытында судья хөкем карары чыгарды. Россия Федерациясе Җинаять кодексының 222 маддәсенә таянып җинаять кылучыны гаепле дип таный. Гаепләнүче гомуми режимдагы төзәтү колониясендә 2 ел 6 ай дәвамында ирегеннән мәхрүм итү рәвешендә җәза үтәчәк. Окончательное наказание Гусейнова назначили в виде лишения свободы сроком на 2 года 6 месяцев с отбыванием наказания в исправительной колонии общего режима. Бу хәл законга игътибарсыз карау нәтиҗәләренең никадәр ачы булуының ачык мисалы. Законсыз корал җәмгыятькә җитди куркыныч янавы турында сөйли. Гаепләнүчене суд утырышыннан ук полиция хезмәткәрләре кулга алдылар. Алсу Әхмәтҗанова, Фәиз Сәфин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районының Иске Суркинада Кама орягы шуашларының Учук 20-нче ачык фестивале узды. Шуаш күршеләребезнең борынгы йоласына нигезләнгән бу чара район һәм бөтен республика халкы өчен күптән әһәмиятле вакыйгага әверелде. Фестиваль шуаш традицияләрен, музыкасын халык йолаларына кушып, төбәгебездәге күп милләтле халыкларны да берләштерде. Фестиваль хуҗалары кунакларына җырлар белән һәм әлбәттә инде ипитус белән каршы алды. Ипитус дигәнем шуашларның милли эчемлеге булган сыра һәм майда пешкән коймак. Гадәттәгечә чара Иске Суркин авылының Учук чишмәсе янында уза. Биредә инде Казанда итле шулпа кайный. Кама арты шуашларының Учук фестивале биредә 20-нче тапкыр уза. Гомумән алганда Учук йоласының тамырлары күпкә тирән һәм аларны бүген замана кешеләренә күрсәтү әлеге фестивальнең төп максаты да инде. Борынгы шуаш ышанулары һәм календар йолалары белән бәйле традицион Учук йоласы фестивальнең аерым өлеше. Ул фестивальне үзгә итә. Шуңа була чара концерт мәйданчыгы гына түгел, тарихи хәтерне һәм рухи мирасны саклау тирәлегенә әверелә. Это уникальный обряд. Бу гомумән уникаль йола, ул бөтен җирдә дә башкарылмый. Чуаш республикасында юк диярлек. Чуашларның элек-электән Татарстан җирендә, Идел буе Болгары җирләрендә яшәгәнен, Чуаш шәһәрләре суар биләр булганын һәм бу йоланы борынгы диннәрен саклап калган чуашлар саклап калганын без барыбыз да белә идек. Бу чыннан да Чуаш халкының уникаль казанышы. Именно сохранили крещеный чуваш, которые не приняли ни православие, ни мусульманство, а сохранили свою древнюю веру. Это действительно уникальное достояние чувашского народа.
Йоладан тыш кунакларына концерт номерлары көтте. Һөнәрләр һәм милли ашлар буенча остаханәләр, халык осталары эшләнмәләре күргәзмә сату эшләде. Шулай ук балалар һәм яшьләр өчен мәйданчыклар гөрләде. Шуның аркасында фестиваль үзенең төп идеясын, традицияләрне өлкән буыннан кешесенә тере бәйрәм формасында тапшыруны саклап яши. Сегодня у нас на празднике очень душевно. Душевность это зависит от внутренней теплоты. Бүген безнең бәйрәм бик күңелле уза. Бу эшкә җылылыкка бәйле. Чөнки чыннан да бергә очрашырга, аралашырга һәм үзек йоласын үткәрергә теләгән кешеләр җыелды. Бу иң зур теләү йоласы. Шуңа күрә бүген без үз хыялларыбыз, хис-кичерешләребез белән уртаклаша алабыз. Бүген биредә күпме яхшы сүзләр, күпме очрашулар. Әлегә кулда аннары үсеп безнең белән менә бу әйлән-бәйлән уйнаячак нәниләрне күрүемә бик шатмын. Сколько встреч, и очень приятно, что видишь малышей, которые пока на руках, а потом они уже вырастут и будут уже вместе с нами водить вот этот вот наш хоровод. Бүгенге Татарстанның төрле почмакларына кунаклар чуаш халкының үзенчәлекле мәдәниятенә кагылырга, фольклор коллективлары чыгышларын карарга, халык уеннарында катнашырга һәм декоратив гамәли сәнгать осталары эшләнмәләре белән танышырга җыелды. Biz bugün uçukta elbette birinci tapkır bizni bunda uyuşturuşular deyip çakırdılar. Hem de indi mine Şuvaşlarının medeniyetin korana kildik. Bik жылы сүзләргенә әйтәсем килә. Шундый дус халык, төрле районнан килгәннәр. Шулай дуслыкны, бердәмлекне тотып, безгә бәйрәм күрсәтер дип өметләнеп калабыз. Biz Тайсуган авылыннан шушы Иске Суркин авылына бәйрәмгә килдек. Монда фестиваль үтә. Фестивальдә безнең иң шакка торганы шушы Татарстандагы милли йолаларны һәрбер кичкенә генә халыклар саклап калу. Һәр милләтнең үзенең шундый традициялары сакланып калсан иде. Бер-беребезне онытмыйча, яклап, саклап туган телне яратып яшәргә. Учук уздыру дәверендә Әлмәт районының танылган этномәдәни брендларының берсенә әверелде. 20нче фестивальгә Әлмәт районы Татарстан үзешчәннәре коллективлары җыелды. Шулай ук Россия төбәкләреннән дә кунаклар килде. Сәхнәдә хуҗалар авылга нигез салуны сәхнәләштерде. Буыннан буынга күчә торган барлык гореф-гадәтләр турында сөйләделәр. Рәдифә Нагманова, Рафаэль Сафет, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Һәр чорның үз сабан туе. Азнакай районы Урсай авылы җирлегендә үткән сабан туе өлкән буын милләттәшләр өчен аксакалларыбыз, ак әбиләребез өчен оештырылды. Биредә районның иң актив, хезмәт сөючән, милләтпәрвәр шәхесләре, авыл җирлеге рәисләре, җитәкчеләр җыйналган иде. Чараны безнең төшерү төркемендә күзәтте. Мондый күркәм чара районда ел сайын оештырылып килә. Алар дөньяның ачысын төшесен татыган буын, ихтирам һәм хөрмәткә лаек кешеләр дип билгеләп үтә район җитәкчеләре дә. Гореф-гадәтләребезне саклыйбыз, үзебезнең телебезне саклыйбыз. Ветераннарыбыз безнең бик актив. Алар бөтен яклап безнең өчен үрнәк булып торалар. Алар инде вакытында менә төрле өлкәдә эшләгән ветераннарыбыз 40-50 ел эшләгән нефть өлкәсендә, авыл хуҗалыгында, укытучыларыбыз, табибларыбыз, шушы авыл советы башлыклары булып эшләгәннәр. Шулай дус тату яшибез, Аллага шөкер. Азнакай районы инде ул елдан ел ул инде күп күрсәткечләр буенча республикада алдынгылар рәтендә монда инде менә ветераннарыбызның роле бик зур. Ветераннар бүген дә сафта, актив тормыш алып баралар. Бер минутта тик тормыйбыз, актив яши безнең районыбызның халкы. Дискотекаларда катнашалар, китапханәләрдә, төрле шуларда, музейларда катнашалар. Мондый сабан туйны үткәрү ел сайын бер авылга күчә бара икән. Быелгысы Урсай авылы җирлегендә оештырылган. Үзебезнең авыл халкына, авыл җирлегенә, культура йорты работникларына һәм мәчеттәге үземнең белән бергә дини сабакташларыма бик рәхмәтле. Бүген дә алар менә тәмле ашлар пешереп безне көтеп торалар. Бүтән кеше актив, бүтән кеше уеннарда катнаша. Мондый бәйрәмне без инде ел сайын үткәрәбез, но моның кадәр күңелле булганы юк иде әле. Рәхмәт яусын Урсай җирлегенә. Очрашу барышында озак еллар дәвамында бергә гомер иткән парларга, юбилерларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм концерт номерлары күңелле уеннар белән дәвам итте. Оештыручылар тарафыннан барысы 10ннан артык төрле бәйге әзерләнгән. Катнашучылар бик теләп көч сынашалар һәм үз бүләкләрен яулап алалар.
Көйәнтә белән су ташу, шүлмәк вату, аркан тарту кебек ярышларда ветераннар актив катнашты. Бәйрәм җыр-моңга, биюләргә, бүләкләргә бай булды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Тормышның авыр хәлендә калганнарга ярдәм итү изге гамәл. Ознакай районында шундый игелекле чаралар ел дәвамында уза. Сәламәтлеге ягыннан мөмкинлеге чикле кешеләр өчен оештырылган бәйрәмне безнең хезмәттәшләребез дә күреп кайтты. Уен бәйгеләргә, бүләкләргә бай булган игелекле чара хакында тулырак алдагы материалда. Быелгы чара шәһәрнең Тарсус исемендәге ял паркында узды. Бәйрәмгә җыйналган ознакайлыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, иң изге теләкләрен җиткерде. Сезгә инде бик зур рәхмәт, шулай җыелышып килгәнегез өчен. Инвалидлар оешмаларының актив әгъзаларына, спортта югары күрсәткечләргә ирешүчеләргә, юбилерларга дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Уңышлар насыйп булсын безнең балаларыбызга. Чараның төп иганәчеләре авыл җирлеге, Бердәм Россия бүлеге, мәдәният, мәгариф оешмалары, битараф булмаган кешеләр. Без менә Актүбәдән бүген килдек. Һәр ел сайын шулай бәрешләп, пешереп алып киләбез пылаулар. Бәйрәмегез күңелле үтсен, җир йөзендә тынычлык булсын. Сабантуй мәйданының төрле почмакларында өлкәннәр һәм балалар өчен уеннар, бәйгеләр, осталык дәресләре үткәрелде. Мондый игелекле чара алга таба ятим балалар өчен дә оештырылды. Бәйрәмдә катнашучы беркем дә игътибардан читтә калмады. Сабантуй кунаклары күтәренке кәеф белән, бүләкләр белән кайтып китте. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Җәйге балалар ялының беренче сменасы тәмамланды. Икенче смена инде шәһәр яны, профильле һәм мәктәп яны лагерьларында актив бара. Әлмәт балалар яшүсмерләр үзәге беренче сменаны елдагыча талантлар фестивале чарасы белән тәмамлады. Теманың дәвамы Алсу Ахмәтҗанова материалында. Смена ахырында профильле лагерьда талантлар фестивале борлык тәрбияләнүчеләр өчен күптән көтелгән вакыйга. Монда алар сәхнәдә 7 номинация буенча чыгыш ясыйлар. Сынлы сәнгать, әдәби иҗат, вокал, хореография, оригиналь жанр, башкару осталыгы һәм сәнгать сүзе. Быел смена планета материклар белән бәйле. Һәр аерым отрядның үз планета исеме бар, дип сөйләде оештыручылар. В течение 3 дней шли отборочные туры. 3 көн дәвамында сойлап алу турлары үткәрелде. Аларда барлыгы 100дән артык бала катнашты. Бүген финалистларның 32 номеры тамашачы һәм безнең жюри әгъзалары алдында чыгыш ясаячак. На суд зрителя и нашего самого доброго в мире жюри. Это значит, что каждый может зажечь свою звезду? Ты права, Алиса. И сегодня на этой сцене зажжется много-много новых звезд. Алиса Мамина 5нче ел рәттән мәктәптә укулар бетүгә балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәге каршындагы җәйге лагерьда ял итәргә килә. Лагерь һәр елдагыча талантлар фестивале белән тәмамлана. Әлеге чараны ул түземсезлек белән көтә, чөнки узган ел ул сәнгать сүзе номинациясендә җиңүче булган, ә быел ул чараны алып бара һәм төрле номинацияләрдә дә катнаша. Еще я заняла... Шулай ук сынлы сәнгать номинациясендә беренче урынны алдым. Быел мин Юлия Викторовнага чараны алып барырга булышам. Быел да яхшы урыннар алырмын дип ышанам. Займу хорошие места. Шулык фестиваль кысаларында лагерьда тәрбияләнүче егет һәм кызлар «Мин Россия патриоты» рәсем күргәзмәсендә катнашканнар. Оештыручылар әйтүенчә, барлыгы 97 рәсем авторы үз эшләрен тәкъдим иткәннәр. Шулар арасыннан иң яхшы әсәрләр авторлары дипломнар белән бүләкләнде. Алсу Ахмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Olga taба sport яңалыклары. Татарстан нефтінің 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында 2011 елда туган һәм оннан яшьрәк егетләр арасында баскетбол буенча ачык беренчелек узды. Дивон спорт мәктәбе ярышлары наркотикларсыз тормыш темасына багышланган. Турнирда Әлмәттән 6 команда катнашты, барлыгы 30 спортчы. Компромисссыз көрәш барышында призлы урыннар түбәндәгечә беленде. Беренче урынны Дивон Мирас спорт мәктәбе командасы алды. Икенче урын 25-нче мәктәптән энергия командасы булды. Өченче урын 10-нчы лицейдан Дауыл командасы спортчылары. Луч телекомпаниясының 35 яшьлек юбилей уңайыннан игълан ителгән бәйгенең тәүге җиңүчеләре инде билгеле. Бәйге шартлары гади. Макс төркеменә язылып, көн саен бирелгән викторина сорауларына дөрес җавап бирү. 2 атна буе дәвам итәчәк бу ярышта һәр дөрес җавап финалга 1 билет. Аннары компьютер очраклы сайлап алу юлы белән бәхетлеләр билгеләнә. Бүгенгәчә 6 кеше үз исемен ишетте. Бәйге тагын 1 атна дәвамында узачак. Викторина сораулары көн саен яңара. Катнашу өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Бүләк җәйге көнгә аеруча актуаль. Шәһәр күлендә гаиләң белән катамаранда сәяхәт итү. Беренчедән Луч телекомпаниясына рәхмәт. Шундый конкурслар үткәрүләренә өчен мин менә шундый бәләкәй генә приз получиттем. Луч телекомпаниясыннан аларга бик зур рәхмәт. Шулай аларны котлыш килә шу бәләкәй генә алар өчен бәйрәм белән. 35 ел алар уже эфирда. Безгә бөтен яңалыкларны, бөтен шәһәрдә нәрсә булганны, бөтен әбенне күрсәтәләр безгә. Аларга бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенгә шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.